Hürmetli cemaat mine yürümeyin de etmeyin de kaysı bazarda. Mında buzlavuk. Metam en miskinler işte, sevdegarlar en miskinler. Vaktinde men tigi gazet çıkargan şakta getirdim de bazarda it satuşularga metam takdim ettim. Satıp alğız. Alар bitinde itke alар özleri nitmey mine göç bistesinde meselen itni bir alıp kelgen o'zi vaqtda bir Belarusiyada de kim yetiştirer şul satadi. Ул o'zi yetiştirgen haqında çırıp sataşak. Şul kelgende bir abzı de avuldan de. Anara hatta baltalar ko'tarib de qo'rqitib hani netkenler nikbayani çöresini gördünüz mü nişik hayvanlar nasıl yaşayıp eter. Şun şekilde bu it satuşular yanına keldim de metemine gazet çıkaram selametlik hakkında almıysız mı? Yardım eti boşqa berin de boşqa bermeydim. Siz en miskinler bit ayı siz mene tigi социальная группа незащищенный да е тиге бар бит бездә врачи учителя шул инде сез мәйтәм мискиннәр сез ит сатып торалар шунда уйлап торасың инде менә шулай әгәр дә сез мәсәлән киләсез әйе бер нәрсә берәүдән аласыз килә сөйләшез шулай башта бер нәрсә тәкъдим итегез карагыз мен әнә бер баллы ризыклар сатадыр бер ханым хәзер дә бар ничә тапкыр килә елмаеп тора ә бер вакытта килдем менә мәйтәм ярдәм ит әле газетимне бер сатып ал Yok, şunası mıydı ayak basmadım. Bir hatun kız yılmayıp milletine etmemiydi o anladığınız indi. Yılmayıp tura bir vakta mene hatta jilekni al indi, alırızın har ərəm bola al indi. Men antığınap alğanıyım. Ol üçünün biri şirik tigi kugar bitken İsrail'den kelgen şul tigi klubnika. Men başka indi nişe bir 12 mi 15 yıl ayak basımı yanına. Ol mene şul bir mezgilgine bayıp kaldı da men arkada asыңdan indi nişe yıl boyuna югалтты сатып алу үшін. Шулай айтасыз келе. Кайсылар ит сатушылар да кішіні сүгәләр. Менә мен әйтәм без менә ошо бездән Урта Азиядан килгән милләтләр вәкилләре киләләр дә елмаеп кешегә хатта ачык йөз белән карап торалар. Бер нәрсә булса, бер дә каршы яманлап әйтмиләр, бер сүзне кайтармыйлар. Яман сүзнән арга тагы нәрсә шулай гел нитәләр. Бер нәрсә килсә йөгереп барып алып килеп сатып алып киләләр анага. Безнең кеше хатын-кызлар, татар хатыннары кешене сүгеп бәйләнеп, мен әйтәм, сез кичәге тыясыз үзеңезне, сезгә тыела кичәге тиге булды бит кибетчеләр дефицит. Алар акыра-бакыра, һәр кайсы алар тиге белән таныш булганга шатланып, кадерен белеп яшыйдыр. Шуның кебек сез үзеңез уйлыйсыз шул тиге кичәге. Хәзер менә товар дефицит юк мен әйтәм. Хәзер сез кешене рәнҗетәсез. Икенче көнне баллы сүзләр белән чакырган булалар. Мен әйтәм, шәһәр бит кичкенә. Ну, ничек уырча әйтмешле, образно говоря. Чөнки гел шул бер кешеләр йөриләр, мәсәлән, бер базарга. Ул син теге ачу кала күңелендә тирән эз булып, ул син якын килми, чөнки синең күңелең буздың вакытында. Шулай әйтәс килә. Менә бузлавык, сәүдәгәрләр инде акча ясап торалар, шунда менә бер кешене юллап нәрсә дип әйтәләр, нанять инде, нанять шул теге Оныттым инде кызганычка каршы ашыкканда шул онытасың шул сүзләрне. Шул кешене акча түләп эшләтергә була бит. Менә лом белән чак кешеләр бит йөри, менә өлкән кеше мәсәлән аяклары сына кешене әллә нәрсә була. Юк, бездә менә күрдегезме? Кеше йыгылса да, башын урса да, берәүнә дә кирәкми ул. Шуны әйтәс килә, тик менә машиналар гына чык бераз акыллылар, Аллаһка шөкер күстимәсен. Теге кеше бара икән дип туктап нитеп торалар. Әнә теге яктамы әйе, бір юлы әлі сіз инде икте барығыз. Шынайтас келе, есігіздәдір, шушы яқта, тігі яқта мен кетіп барғанда урамнан шул бір кіші таяқ білән инвалид кетіп барадыр, йығылды шунда. Көрдіңіз менә кіші, үлкен кіші, инвалидлар алар. Алар да бит, әдәм баласы алар бит, ял күні шығасы келе, көңіл ашырға, үйде отырса бит кіші диванаға айланып бітә ул. Кіші арасына кіші көрәс келе. Менә шушы вақытта аларға инде не нәрсә дип, локдаун нәрсәме, әйтерсең бойкот аларга ясаганнар. Шулар мөмкинлекләр юк, мискиннәр өйдә утыралар. Теге Алла ярдәм берсен аларга. Теге берсе әйткән шитилдә хатта ди шампунь белән юлларны юалар. Берсе мазаклап әйткән иде. Шул гына мазак кына калган иде. Кызарынып уятка калырга кирәк, безгә юк. Алар инде шундый пычракка җиткезәләр, чөнки шампунь белән дә инде юырга кирәк инде алар юлларын ди. Тротуарларын шулай дип мыскыллаган булалар. Анда эттишса мәсәлән, ул аны шулык аның тигенин тизәген алып
алып барып куядыр. Бездә әйтмә урамда, ник синең этең төште калды. Ул сине сүгеп, сине гафу итегез, бук сүзләр белән ни урап ташлый бук сүзләргә. Ул хак, син хак түгел. Аның эте менә яз көнне бит нәрсә кибә карасында. Шунасын кипкәч җилдә ишеп кешенең авызына керә ул менә бу этнең бугы менә. Анарга әйтергә булмый. Чит илдә ул мәсәлән тизәген ала да этнең коробка салып өйгә алып кайтып шунда туалетка ташлый. Ана бездә көләләр алардан. Көләләр белә. Менә шулай алар. Инде менә шәһәр җитәкчелеге инде тырыша кайсык. Менә күрдегезме, менә шулай матурлап пиялалар, ана тигендә. Анда хайваннар алалар да әллә нинди белдерүләр, кагазлар ябыштырып. Теге әйтә бит, нет такого слова ди, нәрсә ди, святого, чтоб наш человек не смог его ди опошлить, испоганить. Шул шикелле нинди изге ният белән кеше матурламасын токталышларны. Юк тотыналар шунда, әллә нинди кагазлар ябыштырып, нәрсәләр ялмыйлар да шунда. Бөтен шәһәрне ябыштырып. Үзләрен тутырга да менә инде битләрне ябыштырырга йөрсеннәр гомер буена шулай этләр. Менә бу ишемлекләр турында сөйләгәнем, җәмәгать. Эшсәләр, күңелләре ачылып, һәр кайсы юмар, ачык, әйтерсең туган, сине күптән күрмәгән туганың син сагынып, урамда бер-берсенә елмаеп, яңа ел белән котлап. Айнык чагында никсез бер-берсен шулай котламыйсыз кешегә. Ул бит көзгө кебек. Кешенең күңеле көзгө кебек. Син ага мәсәлән яхшы өндәдең, тәмле сүзләр әйттең, үзеңә кайтачак. Син әгәр дә кеше әшәке сүз мырылдап, бер сугып нитеп килсә, үзеңә кайтачак ул. Һәр кайсы кешегә үзе кайтачак. Шуны акылламый, аңламыйлармы, белмим, менә кеше урамда китеп бара, юл бир дә елмаеп куй. Чит илдә һәр кайсы бер-берсенә елмая ди. Алар хатта килеп безне илгә ди аптырыйлар ди. Ник сез менә шулай ди, бер-берегезгә шулай сүмрәеп карыйсыз ди. Бездә сүмрәеп, елмаеп карасаңыз, я мине дуракка саный дип уйлый, я үзе дурак ул икән дип. Ник менә кешене әйтми, шундый котлаулы шартларга карамастан кеше шундый шатланып, җиңеп шуны, шундый ул инде яхшы матур сүзләргә лаек кеше дип уйларга тиеш. Каршылаганда сине күреп кара, тормыш күнек ямьсез булса да, шундый һава торышы яман булса да, кеше ничектер үзен җиңеп, елмаеп, һәр кешегә ачык йөз белән карый дип, анарга кеше ничектер рәхмәтләндереп, рәхмәт белдереп, ничектер йөзеннән кабатлап карарга кирәк. Юк, бу нинди дурак икән, елмаеп дурак шикелле көлеп елмаеп йөри икән дип уйлыйлар. Менә шундый гомер инде кеше кичерә шулай менә. Бер-береңә ярдәм итмичә әйтәләр, менә теге төньяк, север, ягъни анда ди хатта бер-берсенә елмаеп, менә күрдегезме? Кеше яхшы яши башласа, усаллана нигәдер. Кеше авыр чакта яшәсә, алар ничектер бер-берсенә хөрмәт итеп, елмаеп, ачык йөз белән карыйлар. Шулай әйтәсе килә. Үзең нәрсә кешегә бирәсең, шуны үсә кайтачак шул. Гафу итегез, менә шундый мораль да мораль. Ну ничек инде менә тәрбияләргә кирәк бер-берсенә. Минем хаталарым булса, кеше әйтә, мин аны искә төшерәм, рәхмәт әйтәм соңыннан. Ничектер аны авыр булмаса да соңыннан үземне көчләп, мин аны хак сүз икән дип барып кешегә рәхмәт әйтәм. Шуларга күрә һәр кайсы көчле булыйк, җәмәгать. Җиңик шундый җитмәгән җирләрне. Исән-сау